I know uh, a lot of people watches me from Turkic countries and from other countries or just doesn't understand my Tatar language so I'm gonna a little bit say it in English and then video gonna be in Tatar. Just wanna say you something like we should keep our languages, because you know, uh, if you forget your language, maybe someone will from your family, from your uh, grandchildren, will be another ethnicity, they forget their history. You must raise them in our language, in Tatar language, they, they must be Tatar. For not being in wars, this Russian imperialistic country. This is what we need. Bizning birgina aybir tuta bizni, bizni bu xalq, bu bizni ul til boshdan. Onar xon tarix. Ikki fundament. Bu din de tugil, bidan narsa de tugil, chunki din ul ko'p xalqlarning bat. Shuning uchun ko'p kishilar intalar, sening o'zingning tradisiyalaringni tutu ham tilingni saqlov. Ul ikki tilli aybir. Sen tilingni saqlarga Men mana narsaga Bu Тилиңне уту, халкыңны аныту, قоркыны чыға килешек. Иге син үлисен, син татар. Ләкин симболы арамын сөйсү шәксен урысча. Анысын шаныма. Син үлгәш, симболыларны урысча гына сөйләсеп, син аныклар белән. Анаклар үзләрен инде урыслар дип саный яшәп шулай килде ди инде безгә мәмәдәй халык урыс дигән. Илә қоян, үзләренең тарихи җирсез. Шонга күрә, siz тилгезне Siz үтрэсез генә үзләренең балалары гызына чынки бу сугышлар бер кайчан да бетмәй генәчәк без хәтерлибез ошан Россия иле тизилдегене Оренбург ягында танклар китерделәр Казанга әшене ул эшкәре чынлап әйтә инде ул сугыш башланды безне куркытырыш чынки эшкәреләрдә инде нох республикаларында бик күп карама юк инде нефть. Алар куркуту үшін, ә, республикалар шығымасы үшін, оның білім шулай бек қаты суғыштылар. Ол, ол енді аңғашыла. Хәм бір ненде оппозицияда, нем суғы болсын ма, олар бір нәсі де үшлемеді оның білім. Шуңа көрәді сіз ұрыс бұларға тиіш түгіл. Олар Россияны калдырырга шулай дип аларға ул җиңел. Ие, Нохш республикасы. Без безгә дә танклар белән куркыттылар безгә азатлык бермәс өчен. Нохш республикасында сугыш үткәрделәр ала чыкмасыннар дип. Өченчедән нәрсә? Грузия белән сугыш башланды. Хәзер Украина белән сугыш башланды. Һәм барысында ниндидер урыс дөньясын сақлара керек һәм сез уйларға тиешсіз сіз телисіз мә үзегізнең аныкларыгызның үлүен мында сүз бармай сізнің татар булуыгыз ә, яратмау татарны нәрсәгә ул татар теле керек бу инде сақлану турында сүз бара Сіз ә, үзегезнең айдентиканы ә, қалдырырға тиешсіз үзегезнең э, бу хәзерге вакытта кирәк. бу бу хәзерге вакытта иң мөһим нәрсә. Һәм э, шуны әйтәсе килә. Чөнки алар анытсалар, алар кем икәнен. Алар инде икенче менә шул әйберләр атыннан сугышка китәчәкләр. Алар яшәми яшәкләр. Аңлыйсызмы? Сез ул сездән тырачак беренче вакыттан. Хәзерге вакытларда ул бездән тыра. Ирәну, э, сақлау, саклау, э, тарихны Булмаса да элендик куркыныч ишелләр соңдый. Протестлар кебек. Ярар, э сылгысы инде. Татар булып калдыгыз. Менә шунсы. Чинки, күп кеше менә күп татар алар тилне даңламый. Шынәп та әйтәм, алар аңламый тилне. Һәм алар уйлылар нәрсәгә безгә тил бик күп кешене телне белгән өчен сүгенәләр, шинлап әйтәләр, татар телен белү шамый урысларга, алар шевинистлар һәм нацистлар, алар фашистлар кебек безне икенче этник группа булгач, безне шулай кысалар. Икенчедән ул вузлар булмагач, эшләрдә кирәк булмагач, кешенең кирәкме булуы дип татар телен ирәнмәү. Ләкин мин кан шикелле. Татар тел кирәк, онытмас өчен, яшәү калыр өчен. Менә күп кеше китте бит бу сугышка уйлап аларга, алар белән сугышалар дип, ләкин күп кеше татар булса, шын барлы, татар айдентика булса, алар белерләр иде. Инде безнең тарих булды. Ничек безне 1552 еллардан 1556 еллардан ничек безне кистеләр? Ничек сезнең бурынгы бабайларыгызны бушларын кистерләр? Бу кешедә сырау чыгарачак. Ә нәрсәгә без аны эшлибез дип? Менә шул. Чөнки уляласын, уйлаласыз, әнә бар кеше урыс телен тота. Шундый күп урыс тыткан тел, ул бит бар дөнья теленә керә, алты тел керә анда булай. Ләкин эш бара ана бүтүрү буенча. Сез битергә тиеш аны кулланыгыз да. Гай башта гайләдән башлагыз. Ана арасын балаларыгыздан башлагыз. Икенчедән, хобби булсын. Ана, бик күп үткәрәләр татар сөйләшү буенча курслар курсларманда былай укырга киләләр шигырьләр бирергә кирәк шундый жерләргә күбрәк шундый танышуларда катнашырга кирәк өченчедән ул сез эштә дә табырга тиешсез кем татарча сөйләшә шулар белән сөйләшергә дүртенчедән ул инде булырга тиеш протестлар без дүртенче әйберге кадәр җитергә алабыз җитә алабыз чынлап та без күп чынлап вакыты гына юк сезнең татар булуыгыз ул телдә ә, тарихна, тарихны сөйләгез балаларыгызга тарихны алар онытмасыннар кем алар һәм ле кайда ә, ләнди җирләрдә ә, сугышып алар һәм ә, урыс дөньясы өчен урыс дөньясы өчен сугышмасыннар дип шуның өчен сізге сезгә керек тормышыгызда кирәк булмаса да менә нәрсәгә ул кирәк чөнки сез аның яшәмисез кешедә бу дөньяда бер генә иң мөһим бар ул кешенең тормошы бүтән бездә бернди байлыклар юк сау булыгыз хушыгыз ә, күбрәк кеше карасын өчен бу видеоны лайк куйырга ынтымагыз коммент язырға, һәм каналга язылыгыз дусларыгызга җибәрегез кем татар телен белә татар халыгы яшәсен